Әни әйтте, кит каршымнан, шул телевизорны җыйдыр. Болай иртә кич карасан, күзләрем бик тиз бетер. Әбием дә әйтеп килде, тыңламыйсың сүземне. Бу чаклы илеп язма, бозасың бит күзеңне. Бигрәк инде әби, әни, ник сөйлиләр әллә ни? Ничек бозылсын ул күз? Бетүе дә юк бар сүз. Уйдырмага ышанмыймын. Мин зур малай бит инде. Ә бер көнне күзләремә әллә инде күз тиде. Авырталар, кып-кызыллар, яшь коялар җитмәсә. Эшләр харап инде. Әти табибка алып китмәсә. Сакларга кирәк булган шул. Эх, белгән булсам элек. Йөрим инде хәзер, бабай кебек, борынга күзлек.